президент булсам икән. Эх, президент булсам икән. Кремльдә яшәр идем. Яңа законнар чыгарып, идарә итәр идем. Иң беренче закон итеп, мороженое, конфетны балаларга бушлай итеп куяр идем сатуны. Асфальт юл салдырыр идем кечкенә авылларга. Акчаны күп түләр идем бар абый, апаларга. Мин Тимер абыны беләм. Ул да президент булган. Илебезне үстерергә тырыш хезмәтен куйган. Актанышның батыр улы, илебез горурлыгы. Мин Тимер абыйга карап, мин дә үсәм зур булып. Бәлкем, чыннан да әле мин президент булырмын. Мин дә бит әнәк малае бик тырышып укырмын.